Биектаудан Текке Тау КВН командасы. Әйдәгез, алқышлыйбыз көчлерәк. Xayrli kun Mamadosh, esanmisiz? Sizning qarshingizda Biyiktaudan Teke Tau КВН komandasi. Selam! Biz Mamadoshda әлі birinchi topirg'ina. Shunga ko'ra әйдәгез, o'zimiz bilan sizni tanishtirib ketik. Bu Gulchechak. U bizning komandaning birdan-bir og'irmay turgan sog' salomat kishisi. Bu durust aytam bit. Mana bu Aysulu. U bizning birda o'z fikri o'ynaning. Mana yebit Aysulu. Eni bordi indi, etigine qarşı, dostlarda indi yo'qdi. Aytam bit. Bu Ruslan. U bizning park attraksioni kibik. Narsa qiziqmi hali? Yo'q, ko'rga qissasi kela boshlaydi. Yebit Aysulu. Ник шулай дисең ичинде Камиле? Bu Rafil. U Putin kibik. Президент, что ли? Yo'q, qatnashmayman degan edi, baribir kelib jetdi. Абу Камиля, ул бабайның самогоны кебек. Чо шундай кызу, что ли? Юк инде, сөйләшкәндә үк баш китә. Ko'rganingizcha bizning komandada turlidan turli kishilar jilgan. Teke Tau КВН komandasi boshliq. Мамадышлар, чыгышыбызны иң яраткан әбиләрдән башлыйсыбыз килән. Әби ялгыш кына бабайының протезын кигән. Дегет. Кичә күрше Сания плов пешергән иде. Фәрит! Хәзер күз алдыгызга китерегез. Малай беренче тапкыр мунчага керә. Баштан су сал мишкә. Ләүкәгә утыр. Пешерә бит. Су сал. Катыракта пешерә башлады бит. Салкын су сал, дивана. Себерке алып шабына башла. Кем инде идән себеркесен ала? Мунча себеркесен ал. Әти, бәлки шикләндер инде. Менә малайтан исереп кайтсан, кылагыннан асып куям. Яра. Белгәнегезчә, таксистлар күп сөйләшергә яратам. Ә менә Биектау таксистларына ничегрәк икән? Исәнмесез? Исәмсез, кая барабыз? Больницага. Менә кичә больницага барам, менә Сания утырган. Менә тагын килеп җиттек инде. Ярар, рәхмәт бизер сезгә. Менә кайчан бер кеше Казанга баралы? Сөйләп бетергә тиеш инде мин моны. Күптә калмады, яңа елларда килеп җитә. Ә хәзер күз алдыгызга китерегез, Кыш бабай ялгыш кына садикка керәм дип наркопритонга керә. Хоу. Монда сезнең этләр белән аниматорлар да йөри икән, ә? Балалар инде бандит иттереп киенмәсәгез дә буладыр инде сезгә. Абау кем тәрәзәне ачты? Кая карама, кар ят, а? Тутырма инде аны пакетка, тутырма. Бар кирә кап килде, тәрәзәгә тыбыр шуны. Балам, иснәмә карны авырыйсың. Яр балалар, утырыгыз, ха бүләкләрләшәм. Утырып чыккан икене. Үзгән елны нишәдең? Утырдым. Молодец. Син нишләдең? Утырдым. Молодец. Син нишләдең? Инде утырдым. Нинди тыйнак балалар, а? Ярар балалар, хушыгыз, китәм мин. Хо! Егетләр, ул ишек төбендәге тирмак табличкасын алып атаудың соң инде атнасына 3-нче Кыш бабай килә бит инде.
Һәм инде дуслар, чыгышыбыз ахырында район башлыгыбызның әйткән сүзләрен искә төшерәсе килә. Әгәр дә ярым финалга үтмәсәгез, Биектауга кайтып тормасагыз да була. Юк, мин аңлыйм, конечно, Мамадуш ул матур шәһәр, но бит Биектауга да кайтасы килә. Текәтау КВН командасы, рәхмәт!